أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Allah subhanahu wa ta'alaga көңіл түрлерімізден шыққан сәлемлеріміз ерішсе еді. Бірер түрлі нашарлық келсе, біз әлбәтте Аллах Тәала турында ойламайбыз да хәтта. Ниндидер бір кішіден ярдәм сорарга ашыгабыз, ниндидер бір кешегә мөрәҗәгать итәргә ашыгабыз, ниндидер бір хезмәт куярга, эш кылырга ашыгабыз, без иң беренче очракта Аллаһу Тәгаләгә тапшырып, ошбу эшебезне дә башкарырга тиешлебез. Иебездән чыкканда да Аллаһ Тәгаләгә тапшырдым, әй Раббым, син шушы йортыбызны, нигезебезне сакла дип ишегебезне битлебез икән, Аллаһ Тәгалә бу нигезне төрле угырлардан да, төрле начар бәндәләрдән дә, төрле афәтләрдән дә иншааллаһ саклап торачак. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә тапшырган очракта, күңелебез белән ышанып, тәвәккәл кылганда гына Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм кулы суза. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән дә бер вакыйга була бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең шәкерте белән бер җиргә чыккан була. Һәм шул вакытны ерак кына барганнан соң аларның хәлләре бетеп, бераз ял итәргә ниятлиләр. Һәм әлбәттә бу шәкерте сөйли, бер генә агач ди. Шушы агач төбе, агачның күләгәсе пәйгамбәребезгә булсын дип әйтеп, пәйгамбәребезне ди шушы күләгәдә, шушы агач төбендә калдырдым да мин бераз читкәрәк киттем ди. Һәм шул тирәдә йөргән bir imansız бәндә килә дә пәйгамбәребезнең кылычын алып пәйгамбәребезнең башына күтәрә. Башына күтәрә дә пәйгамбәребезгә әйтә, телисеңме ди, мин хәзер синең башыңны кисәм ди. Телисеңме, мин сине хәзер юк итәм ди, ягъни үтерәм дигән мәгънәдә мөрәҗәгать итә, һәм моны ишеткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла. Һәм әйтә, теге бәндә әйтә, әй ди, син ди кемгә таянасың ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ ди. Аллаһ ди, Аллаһ ди, 3 мәртәбә Аллаһ дип әйтә, һәм моны үтерергә, пәйгамбәребезне үтерергә теләгән бу имансыз бәндәнең кулыннан кылычы тишеп китә. Кулыннан кылычы тишеп китә, һәм инде бу юлы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кылычны ала. Бу кылычны ала да бу бәндәнең башына күтәрә. Телисеңме ди, мин синең хәзер башыңны кисәм ди. Син кемгә таянасың ди. Кем сине минем кулдан саклап калачак ди. Һәм теге бәндә әйтә, тукта ди, мине үтермә ди, мине ди башымны кисмә ди. Монда ди 2 бәндә бар ди. Берсе яхшы кеше ди, берсе начар кеше ди. Син ди начар кешеләр арасында булма инде, яхшысы бул ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә, әй бәндә ди, син ди минем пәйгамбәрлегемне кабул кылып, ислам динен кабул итти. Ла илаһа иллаллаһ ва анни расулуллаһ дип әйтеп ди, пәйгамбәрлегемне кабул кылды. Һәм моны ишеткән бу бәндә әйтә, юк ди, мин ди кабул итмим ди. Ислам динен кабул кылмыйм ди. Һәм ди сиңа каршы башка бер кайчанда да чыкмаячакмын ди. Һәм сиңа каршы чыгучыларның да араларында булмаячакмын ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә, әй бәндә ди, бар ди. Шушы булган вакыйганы ди имансыз дусларыңа сөйлә ди. Имансыз танышларыңа сөйлә ди. Дусларыңа, туганнарыңа сөйлә дия дә пәйгамбәребез бу бәндәне җибәрә. Әлбәттә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, тапшырып, һәм инде аңа тапшырганлыктан гына шушы бәндәнең кулыннан әлбәттә исән кала. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбызга дөрес итеп тапшырабыз икән, Аллаһ Тәгалә һәрбер бәндәгә дә үзенең ярдәмен һәм үзенең әлбәттә мәгъфирәтен күрсәтә. Аллаһ Раббыбызга һәр вакытта да тапшырып, гамәл кылганда да, гыйбадәт кылганда да, эш башкарганда да үзебез дә Аллаһ Тәгаләгә тапшырып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде.